Дәвам итәбез. Калининград өлкәсе Россиянең иң көнбатыш төбәге. Калининград шәһәре бик авыр язмышлы кала. Бөек Ватан сугышыннан соң аның яңа тарихы языла. Бүген Калининградта гомер итүче милләттәшләребезнең күбесе бу җирләргә нәкъ менә шул елларда килеп төпләнгән. Каланы торгызу, үстерүдә катнашканнар, өлкәдә татар оешмасы бар, күп кенә чаралар да уздыралар. Тулырак киләсе видео язмада. Кайларга гына барып чыксак та, милләттәшләребез Татарстанга карап яши. Чөнки аларның тамыры шунда. Сәламнәрен җиткерү, туганнарын эзләү еш була. Күп вакыт безнең ярдәмебездә тиеп куя. Әйе, без аларга тарихи ватаннары белән элемтә күперә. Ничәнче елдан Берлин инде Калининградтагы мәктәп? 46 елны әти белән әни китерделәр безне 10 кеше бала. Миңа 6 ай иде. Шул вакыттан без Калининград өлкәсендә торабыз. Менә сугыштан соң Калининградны күтәрүдә татарларның өлеше бихисап. Менә шул хакта сөйләп китегез әле. Шул адәм, минем абзыем Фазык абзый җитте Берлинга. Берлинда алар Аллага шөкер ул тире калды. Килде авылга, әтә минем әтиме Абдулла, киттек Германияга. Анда тормыш измах. Кыш булмый, нәрсәгенә юк, кресен и трасын. Шулай җибәрделәр. Килделәр. Граница Литва белән. Шул якта әти председатель булып эшләде. Кечкенә генә йорт. Анда бер тәрәзә дә юк иде, ишекләр дә юк иде. Сугыштан соң җимерелгән, миналы басу кырларны чистарткан, торгызган алар. Җиңел булмаган, мөхит башка, тик алар үз йөзләрен, телләрен югалтмаган. Әни әйтә, кызым, ишетмиме урысча сүзене иде. Урамда ничек лисен шулай сөйлә. Әйдә сөйлә татарча. Татар телен үдә сөйләмәсәң, качанда белмисең. Шулай әйтте. Хазат хатыны выписывать иттек. Шун. Аннан Казан утлары, Чаян. Аннан Дружба народов журнал. Дружба народов журналда хоть урыс телендә язган, но анда татарларны тоже печатали. Шуннан вот күңел иде. Татарлар, онытмагыз телегезне, онытмагыз. Гайрәт белән йөрегез, шул татарлар. Йөрәктә булырга тиеш шул ул татарлык. Без исә менә мондый сәфәрләрдә халкыбызның рухын күтәреп, аларның хәлләрен белешеп йөрибез. Бу юлы да Татарстаннан килгән зур делегация милләттәшләребез белән очрашты. Мөһим мәсьәләләр дә күтәрелде. Билгеле, моңлы бүләк тә булды. Ой, прям инде йөрәкләрем янып китте инде. Күзләрем инде кипмәде инде нидән, от слез инде. Ой, бик зур рәхмәт. Килгән өчен без көттек. Һәр вакыт көтәбез. Килгән татарлар килсә, җырлыйлар, бийләр, безгә тоже күңел туа дигәндәй. Безнең быел Татарстанның 100 еллыгы нинди матур теләкләр теләдегез? Бай булсынлар, бәхетле булсынлар, шәфкатьле, мехрибан, акыллы булсынлар. Һәммәбез дөньябыз. Исәнлек, саулык, тынычлык, байлык булсын. Инде кабат юлга чыгарга вакыт. Тик концерттан хисләнгән милләттәшләребез әле һаман җырлый. Шулай булсын. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Калининград.